Ләйсән урынына башка кыз куеп булмый, что ли, совсем кызык түгел. Нәрсә кызык булырга тиеш? Ләйсән урында башка кыз булса, кызык булыр микән соң? Ага, Ләйсән фотографияләрдә гел бер төрле баса. Мин инде фотографияларда ничек басырга мөмкин дип уйламыйм. Ты басасың да турыча син. Матур бит. Ләйсәннең бөтен фотографиялары бик матур. Инстасорауга җавапларны Ләйсән сайлый ахыры. Берсе дә кызык түгел, бүтән катнашмыйм да. Катнашасы килмәгән кеше катнашмасын. Башка җирдә бәлки кызыграк табырлар. Таишевага да бер сүз әйтергә бирегез инде. Тапшыру буе Булат кына кычкыра. Ага. Мин бу турыда Булат белән аерым сөйләшермен ахырсы. Ләйсән нигә кирәк-кирәкмәгәнгә көлә ул? Кеше көлеп торгач әйбәт бит инде ул. Кешенең көлгән кешенең эче чиста. Күңеле шат була. Шуңа күрә көлеп торсын. Бик әйбәт.